bir гыйлем иясе, бик тә шибәр, әмма тымана булган бер авыл кызына өйләнә. Көннәрнең берендә бу гыйлем иясе язу, сызу эшләре белән шөгыльләнеп утырганда, хатыны истәлдәге тузаннарны сөртәм дип ялгыш кына ирнең язмаларын туздыра һәм моңа бик тә борчылып елый башлый. Ире хатынын кызганып әйтә: "Кайгырма матурым, ул кәгазьләрнең таралуына мин үзем гаепле, чөнки уңайсызрак урынга куйганым аларны", дип хатынын тынычландыра. Бераздан хатыны ире янына узып киткәндә тигенең кара савытын төшереп вата. Ире: "Әлхәмдүлилләh, мин инде күптән яңа кара савытны алырга ниятләгән идем", дип хатынын юата. Күпмедер вакыттан ире намазга дип тәһарәт ала башлый. Хатыны чәй кайнатырга дип чәйнеккә су салам дигәндә, ялгыш чәйнекне иренең башына төшереп җибәреп, тегесенең башын тишә һәм иренең башыннан кан агып чыга. Хатыны нишләргә белмичә югалып кала һәм үксеп елый башлый. Ире әйтә: "Әлхәмдүлилләh, бер нинди дә зарар юк матурым. Мин инде болай да хиҗәмә ясатмакчы идем. Син минем акчаны да, вакытны да сакларга сәбәп кенә булдың", дип хатынын тынычландыра. "Минем йортым, минем кечкенә дәүләтем. Мин аны вак-тияк сәбәпләр аркасында гаеп табып җимерергә җыенмыйм", дип ире өстәп куя. Гаилә тормышы җәмәгать ул төрле хаталар ва ялгышлыклар белән тулы була. Шуның эчендә хатыннан гел гаеп ва хаталар гына эзли торган кеше кебек булмаска кирәк, бәлки киң күңелле булырга.